Сәлем, хөрмәтле Туган тел телеканалының сер итеп кенә тапшыруның тамашачылары. Эфирда янәдән мин Роза Хәйруллина һәм минем кызыклы, мавыктыргыч, сезгә чын күңелдән әзерләнгән репортажларым. Бүген сер итеп кенә тапшыруның кунагы бик талантлы шәхес, матур күңелле, автор башкаручы, үзенчәлекле кеше Гөлфия Шавалиева. Аның белән корган әңгәмәбез, гомумән сәхнә арты кызыклары, матур мизгелләр сезнең күңелләрегезгә хуш килер дигән ышанычта калам. Сез әгәр дә әзер икән, дусларым, телеэкраннар янәшәсенә якынрак килегез. Без башлыйбыз. Чуть-чуть ярче сделай. О, хорошо, вот так. Отлично, дорогие друзья. Давайте все вооружены. Алдашмагыз, алдашмагыз. Вот так. Хорошо. Нормально там стали? Хөрмәтле тамашачылар, менә ниһаять Гөлфия Шавалиева янына кирдек, хәлләрен белергә. Ул инде баядан бирле барлык кунакларын каршы ала, аларны сыйлый, тәмле итеп боткаларында пешергән. Әйе, дуслар, сер итеп кенә шунысында әйтеп китәсем килә. Шу хәтлек ачык итеп барсында каршы аласыз, Гөлфия апа. Ничек сезнең хәлләрегез бүген, үзегез сөйләп китегез әле? Аллага шөкер, яхшы, барысы да әлеге концерт башына мин ничек теләдем, Аллага шөкер шулай. Кунакларым килеп җитте. Алар чәй эчеп алдылар. Программа әзер. Бүген менә яңа микрофон алдым, супер микрофон. Бүген генә шушы концерт өчен. Бәясе дә Без бәяләрне бик тикшерергә яратабыз, Гөлфия апа. Әйе, ничә сум булды? Яхшы. Шушындай микрофонда бик күп Русияның артистлары, йолдызлары җырлый дип, миңа менә немец Германияда эшләнгән шушы микрофонны алдым. Концерт биткәч, Аллаһы бирсә, мин дә шул микрофон тотып җырлап карармын әле, яме. Бәлки миндә шундый бер тылсымлы микрофондыр. Бик андый хаклары да яхшы булгач. Гөлфия апа, чынлап вакыт бик әз, әмма дә ләкин хәзер дә сезнең белән бераз сөйләшеп аласы килә. Нәрсә әйтәсем килә? Менә карап торам, бик ачыксыз, бик ихлассыз. Үзегезне сез менә ничек тасвирлар идегез? Менә мин шундый дип әйтеп китегез безнең тамашачылар. Сез нинди кеше үзегез өчен? Әллә мин бер үземнең матур җырым кебек кенә. Кайсы җырыгызның сүзләренә сез үзегезне Яшисләр бар әле дигән җыр кебек. Яшисләр бар әле. Шуннан соң күңелемдә кояш минем дигән. Тормыш авыр, тормыш баса дибез. Хәтта тамукларга тиңлибез. Ак юлларны кара төскә буяп, кара юлдан атлап йөрибез. Ничек инде дөнья тамук булсын, Раббым аны яратып яралткан, шугадыр да тормыш сөйгәннәргә бәхетләрне өеп тараткан. Минем күңелемдә кояш уна. Бу тормышны сөеп яшимен мин, яратамын җилен, яңгырын, карлы бураннарын рәхмәт әйтеп, һәр көн иртән кабул итәмен. Минем күңелемдә кояш яши. Кем күңелендә кояшы юк икән, бүлешергә һәр чак әзермен. Димәк, мондый нәтиҗә ясарга була инде. Киләсе сорауны хәтта бирмәсәм дә була. Сез кешеләргә җылылык бүләк итәргә оештырдыгызмы бу концертны? Максаты бу концертларыгызның? Әлбәттә. Менә мин шушы концертта моңым аша халыкка күңелем җылысын салып китәмен, Аллага шөкер. Мин инде теге шоу-бизнес җыр сәнгатен шоу-бизнеска тиңли алмыйм. Әмма минем тамашачым бар икән, җырларым бар икән, мин сәхнәгә чыгарга тиешмендер инде. Üç yıl diyorlar. Eyyemle burada sadik bulsa ben orada sadik bular da anasını öyle bir şey başlarlar değil mi? Ne diyorsun da? Ama da neyse boşluğunu neydi? Biz boşluğumuz da şakır çıkarırız bu fiyene. Tabii ki değil mi? Evet, ben hazırında tağın, ben de tağın edesi yani ben de onlar üzeri edip duracaklar mı? Üzeri spesifle edip durarlar değil mi? Ama bitkeşinde biz anlasın. Hayır efendim, ben onlar birlikte yaşarlar da değil mi? Birlikte. Ama sakıyor taşlar. Yani bu kadar. Şöyle bir. Ay, disikler, anda disiklerine satıp almışlar. Şu falan bir neyimiz var, sürprizimiz var. Şöyle mi? Dürüst mü?
Yollarga manglar yesin. Дуслар, жырлы yıllar өтәм, мұңларымда көңлем жылысы. Матур жырлар йөрәккә бит дауа, яшик әле шулай очрашып. Жырлап яшик дуслар, жырлап яшик, хәсрәтләнеп түгел жырлашып. Жыр белән бит була җиңү яулап, жырларда йөрәк ярасы. Гөлфия апа, менә шулай концертлар сезоны бик гүрләп башланды дисәк тә була. Концерт өстендә концерт. Кыенмы шушындый мизгелдә, шушындый вакытларда гомумән концертлар оештыру? Нәрсәләр белән сезгә нинди каршылыклар белән очрашырга туры килде? Каршылыклар юк. Җырларым бар. Менә бик зур яшьләр мәдәният йорты бар. Минем җырларны тыңларга теләгән кешеләр бар. Исән саумын, гаиләмдә барсы да яхшы, Аллага шөкер. Менә хәзер инде әлбәттә зал тулы булса рәхәт булыр иде. Әмма мин күңелемне төшермим. Ярты залдан арткан диделәр, билетлар бара. Мин кассадан сатуга ориентированы. Кассадан. Миңа шушылай яхшырак. Чөнки менә бер-ике организацияга барып карадым да, мин бер ирнең сез бит Гөлфия Шавалиева, туган телдә сез көне-төне дигәнен ишетеп, уялып, гафу үтенеп чыгып киттем. Менә гаиләгез турында сөйләп китсәгез ия. Без күреп торабыз, монда сезнең тормыш иптәшегез дә шундый сабыр, акыллы гына, сезгә ничек итеп ярдәм итәргә белмичә йөри. Аның турында бер-ике сүз әйтеп китсәгез ия. Ул врач, табиб, иглотерапевт. Аны дөньяда беләләр дип әйтергә кирәк. Америкадан киләләр, Европа илләреннән, Израильдән бик күп киләләр. Һәм үзебезнең Русия, Башкортстан халкында аңа ныклы сәламәтлек телим. Ул булмаса, бу концерт булмаста иде дип уйлыйм инде. Ул менә шушы мәдәният, яшьләр мәдәният йортында куясың диде дә, мин инде риза булдым. Шуннан соң безнең республикада да концертлар күп. 8-нән менә 8-дән башлап китәбез, Шишмә, шуннан Салаватта, хәтта белмим, кай икәнен список карарга кирәк. Димәк, ул үзе дә сезнең иҗатыгызга гашыйк. Аңа җырлар багышлыйм бит мин. Менә өйдә икегезне калганда җырлар башкарасызмы аның өчен? Без шым гына шушлай кочаклашабыз да бер-беребезгә шым гына утырабыз. Гөлфия Шавалиева белән без бик күп еллар инде танышбыз. Без Чакмагыш районы Йомран авылында никах үткәрдек. Шунда ул үзенең бөтен ниләрен, кешеләрен җыеп алып кайтып, бик матур итеп безнең никахларны үткәреп китте, кызыбыз белән кияүбезнең никахын. Аңа бик зур рәхмәтлебез без әлеге көндә дә, аны онытмыйбыз. Безнең бөтен концерт, бөтен ниләре, аның видеолар, бөтен нәрсәләргә гел карайбыз. Рәхмәт, балалар исеменнән дә рәхмәт әйтәсем килә. Алдагы тормышында уңышлар, сәламәтлек, озын гомерләр, бәхетле тормыш теләйбез. Эфирда сер итеп кенә тапшыруы. Дуслар, һәр вакыттагыча без сезгә барлык кызыклы серләрне ачабыз. Шуның өчен безнең белән һәрдаим бергә булыгыз. Безнең белән һәрвакыт кызыклы.
Гөлфия апа, менә беренче иҗат җимешегез барлыкка килгәч, менә сез аның белән беренчеләрдән булып кем белән уртаклашасыз? Иптәшемә җырлыйм да. Олар Аллага шөкер инде җырлар күп, ул тыңлап та өлгерә алмыйдыр. Аранжировка гына җибәрдем дип кенә әйтәмен. Шул. Шуннан соң аранжировка килгәч аңа тыңлатам әлбәттә. Сезнең күзләрегездә бер-берегезгә карата мәхәббәт һәм ихтирам хисләре алар сизелеп тора. Шушы көнгә тиклем шундый матур саф мәхәббәтне саклап калу серләре нәрсәдә икән? Аллага шөкер генә дип әйтәм. Белмим ничек менә мин аның турында уйлаганда минем менә шушы теге солнечное сплетениедан яшел шорлар чыга. Мин аны үзем сизәм хәтта. Менә күрдегезме, дуслар, ымлай иттереп җавап биргән кеше әле бу сер итеп кенә тапшыруында бөтенләй дә очрамаган ие. Сплетениялар, яшел шорлар чыга. Безнең белүебезчә, Гөлфия апа Шавалиева ул автор башкаручылыгына түгел, ул дин юлында, ул дөрес туклана, ул медитацияларда эшли, аның йогаларда ясый, намазларда укый. Буларныга сез ничек килдегез? Менә мәсәлән, дин юлын сайларга, сезгә басырга нәрсә этәрде? Миннән басарга дисез, мин аннан киткәнем дә булмады, Аллага шөкер. Минем бит нәнаем теге аппак инде татар кызы иде. Ул һәр вакыт 5 вакыт намазын калдырмады. Аның белән мин сәҗдәгә киткән вакытларым әле дә бәләкәй вакытта Субхана Раббил А'ла дигән вакытлар исемдә. Менә шуңа минем улым бит инде икенче улыбыз, менә бүгенге концертның звук оператор, тавыш операторы, ул диндә имам хатип. Без аның белән шушындый концертлар ясыйбыз. Мәгънәле, акыллы концертлар ясыйбыз. Мин менә концерт көнне дә түгел инде әзерләнә башлаганда ук иң беренче дугалар әйтеп, Алла Тәгаләгә мөрәҗәгать итеп, аннан ярдәм сорыйм. Шуның өчен миңа бер төрле рәхәттер дә дип уйлыйм мин. Аллага шөкер, мин үземнең иңнәремдә Алла Тәгаләнең ярдәмен сизәм. Чөнки без гаиләбез белән акча куган кеше түгел, акчага мохтаҗ түгелбез без. Аллага шөкер. Иң беренче минем дөнья яшәешемнең максаты Алла Тәгаләнең ризалыгын алу, аның тик бер кулы булып яшәү, мәгънәле яшәү, иманлы яшәү. Шуның өчен мин шоу бизнестан икенчерәк урындадыр дип уйлыйм. Мин анда шоу бизнеста түгел. Gürləşib yaşa, dip dibə yürək. Sen mingə kirək yürək, min də nəcis singə kirək. Tərəzəmdə utam var, siz dostlarım var. Jırlap kilgən öz yolun, öz jırlarım var. Dərd var, siyu var, yaşarga kükrək. Jırlap gürləşib yaşa, dip dibə yürək. В ее творческий вечер очень было приятно быть приглашенным. Спасибо большое, что оценила труд коллеги. Ей хочется пожелать человеческого счастья, женского счастья и, конечно, дальнейших творческих успехов. Пусть она будет счастлива и всегда улыбается этому миру. Всего хорошего. Гөлфия Шавалиева белән һәр күптән таныш инде. Мин дә журналист, ул да журналист идек. Шуннан һәм бер вакыт ишеттем инде, ниндәй вакыт үткәс, Гөлфия Шавалиева йырлап йөри башлаган. Мин аптырап киттем. Ул төрле яклы шәхес, үзе шигырьләр яза, үзе көйдә яза, үзе башкара. Шуңа күрә мин үзем дә шигырьләр язам. Шуңа минем бер ике шигырыма ул йырлар язды инде. Бүген берәүһе яңгырарга тиеш шикелле авыл муттары дигән. Шуңа күрә Гөлфия белән безнең иҗатыбыз артабанда дәвам итер дип уйлыйм. Һәм Гөлфиягә инде зур уңышлар теләйм. Алдагы матур йырдар иҗат булсын дип теләйм. Һәм тормышында һәммәһендә яхшы булсын дип теләйм Гөлфиягә. Бергәләп ак сабатта агы юк, сабата
башы қиық, ылылап кеткен қорамайық, несе күбәрхін қайық. Бірген ақсабатта ағайық, сабата башы қиық, ылылап кеткен қорамайық. Несе күбәрхін қайық, символ Агайдельский! Халық махаббаты лауреаты Гүлфия Шавалиева. Рахмет. Достар, Гүлфия Шавалиеваның ижад кешесі шоугыр келіп, қызғаннан қыза бара, һәм инде менә өзінің бүләген тұтып, біздің яңа гына шығышын тамамлады. Шулай ук актер, Нур театрының бик талантлы актеры җырчы Илмир Газизуллин. Хәерле кичләр сезгә. Хәерле кичләр, исәнмесез? Мин йөзегездән күреп торам, Илмир, бик шатсыз сез бу бүләкне алуыгыз белән без сезне тәбрик итәбез. Гомумән, нинди сезнең дуслык Гүлфия Шавалиева белән? Әйтегез, сөйләп китегез әле, без нинди мөнәсәбәтләр сезнең арагызда? Гүлфия апа белән без күптән таныш, бер танышлыгыбызга бер 10 ел бардыр инде. Электән дә гастрольләрдә без аның белән мине чакырган ел, гастрольләрдә җырлап йөргән идек. Как кеше буларак та миңа бик ошый, композитор буларак та бик ошый. Шуңа күрә бик зур рәхмәт менә шу премия өчен. Әйтәсе килә Гүлфия апага. Сез Гүлфия Шавалиева ижад иткән җырларны үзегез башкарасызмы, Илмир? Әлеге вакытта юк, но ул миңа җырларын бирде, тәкъдим итте. Алла бирсә, киләчәктә башкарырмын дип уйлыйм. Бик матур җырлары бар. Дуэтлар бирде ул безгә Гөлназ белән эшләргә инде. Менә кеше буларак әйтегез әле, ачыклап китик әле. Ниндирәк кеше ул сезнең өчен менә? Кайсы сыйфатлары белән ул сезгә аерылып тора башкалардан? Кеше буларак бик ашык, бик күңелле, бик ничек дип әйтим икән? Добрый. Изге күңелле. Изге күңелле кеше. Шуңа күрә мин бик хөрмәт итәм. Erta tong bilan bir navo siyu dilrabo. Erta tong bilan bir navo siyu dilrabo. Bulam aytgin senmisan, sho'x sayragan bog'aro. Aytgin senmisan, bulbulim aytgin senmisan, sho'x sayragan bog'aro. Aytgin senmisan, bu makon, bulbuljon, sayrajon diyar. Kızlar, sizin karşınızda Gülfiya Şavaliyevaның vokal boyunca okutuşusu Dinara Leonova. Hayırlı kişiler sizge. Добрый вечер. Менә шундый кызыклы хәлләр, дуслар, шунлап та әле вокал буенча укытучылар концертларга килеп, үзләренең укучыларын котлап, үзләреннән яшь буенча зур укучыларын котлап, әйме чыгышлар ясаганнары, әле минем моны күргәнем юк ие. Эксклюзив кадрлар, эксклюзив мизгелләр, дуслар. Сөйләп китегез әле, Гүлфия Шавалиева нинди укучы икән ул? Да. Гүлфия, она такая аккуратная, все сразу выполняет. Как только скажешь, вот здесь вот так нужно спеть, здесь нужно рот открыть, сразу выполняет это задание. Даже когда меня рядом нет, она занимается дома. Молодец. Нинди җырларны башкаруы остара килеп чыга икән Гүлфия Шавалиева башкаруында? Казан. Про Казань песню. И вторая песня «Мин керек». Прям вот по характеру у нее так хорошо получается. Как укытучы буларак, менә бүгенге концертында Гүлфия Шавалиева үзен ничек тота икән? Сез канәгатьме аның барлык җырлары белән дә? Конечно, довольна. Своей ученице довольна, потому что она выполняет все задания. И сегодня она на сцене держится молодцом.
сүзләре белән, матур чәчәк гөлнәмәләре белән Гөлфия апабыз янәдән бер чыгышын тәмамлап, әле инде сәхнә артына гримеркага юллана. Ничек кәефләр, Гөлфия апа? Яхшы, Аллага шөкер. Икенче бүлекне башладык бит инде. Аллага шөкер, тавыш бар, җырланулар. Һәм инде тере тавышка башкарас һәрбер җырыгызы хәтта ки пипитерны карабай бит. Шулай, чөнки яңа җырларым күп, Роза. Теге өйдә һәр вакыт репетировать итәмен мин. Шулай булса да инде ул минем укытучым Галия Солтанова җыр сиңгәнче 400 тапкыр җырларга кирәк ди. Шуңа мин менә аппаратура бар, өйдә куямын да җырлыйм. Пюпитердан караганны мин теге ниндидер язык нәрсә дип күрмим. Аны мин язганмын бит инде. Минем сүзләрем, минем көем, үземнең тавышым, шуңа яңлышмый гына, яңлышсам бик матур булмасы дип уйлыйм. Онытсам сүзләрне. Аңлашылды. Менә безнең беренче бүлектә бит инде бүләкләр тапшырылды. Сез үзегез шундый премияны уйлап чыгардыгыз, булдырдыгыз. Ни өчен эшләдегез моны? Беләсезме, сәнгать кешеләре алар һәр вакыт игътибар үзәгендә булырга тиеш. Алар халык өчен иҗат итә, халык өчен яши, хәтта бик күпләр. Шуның өчен менә кайсы берсенә гомер буена менә бирелмәй исемнәр. Шулай була бит инде. Кай бер вакытта менә шушы кеше бик нык талант иясе булырга мөмкин. Шулай булгач, менә бу премияны аның үз кыйммәте дә Аллага шөкер югары, һәм халык, артистлар да, спорт кешеләре дә, төрле өлкәдә хезмәт иткән кешеләр зур канәгатьлек белән кабул итәләр. Ул 999-нчы иң сыйфатлы югары пробалы алтыннан эшләнгән. Аның беләсезме, Фәнәви Әхмәтов әйтә торган ие. Менә шушы премияны алганнарның алса бик зур уңыш килә бүтәннәргә. Или звание исем бирәләр, или квартира алалар, яки дә балалары туа, көтелмәгәндә дип Фәнәви шундый статистика алып барган. Уңышлы тау бит ул, менә алтын. Безнең бит инде безнең Башкортстаныбызны буйлап үткән мәгърур Урал таулары. Ул чын мәгънәсендә алтын алар. Менә аны аңларга кирәк. Менә шундый зур алтын тауларын премия иттереп, Аллага шөкер, Алла Тәгалә менә минем күңелемә шундый уйын салган. Мин бирми булдыра алмыйм инде. Гөлфия апа, менә бу тормышта сезнең өчен нидер менә авторитет, сез сокланган, сез бәлки үрнәк алган җырчылар бармы? Композиторлар. Бар, әлбәттә. Мин бәләкәйдән үк бит инде Елена Камбурованың җырларын тыңлап үстем. Валентина Толкунова. Валентина Толкунова репертуарынан берәр җыр башкарып китәсез килмиме? Мин бит тулысынча урыс телендә концертлар бирәм, туп-тулы заллар, балконнар. Мин аптырыйм хәтта. Нишләп мине бит урыс телендә җырлаган артистка дип белмиләр, әмма менә шулай халык килә инде, нишләптер, Аллага шөкер. Менә бу концертта да урыс кешеләре бар. Алар була һәр концертларымда. Мин Елена Камбурованың җырларын, романсларын тыңлап үстем. Валентина Толкунова белән бергә хәтта төшкән фотографиям бар. Мин аны менә ул әйткән сүзләре минем хәтта исемдә. Без бер мероприятиедә булган идек инде. Ул ширләп торган вакытлары иде. Шунда әйтте, үзеңне бетергәнче эшләргә ярамый икән дип. Татар башкорт эстрадасыннан мин һәр берсен хөрмәт итәм, һәр берсенең җырларын тыңлыйм. Шуны гына әйтергә телим инде. Мин үз юлым белән барамын, хәзерге яшьләргә карап, үземне яңадан тыйнакларак, яңадан ныграк киендеребрәк чыгарырга уйлыйм, чөнки яшьләр бит хәзер ярым шәрә чыкканнары да бар. Менә алар безнең яшьләребезгә үрнәк булып тора, әмма мине бу күренеш куркыта. Чөнки ярым шәрә чыгып, ул җыр җырлау дөрес түгелдер дип уйлыйм мин. Якын дуслар булганда, рәхәт дуслар булганда, чын дуслар булганда. Люблю линейку.
Гулю. Гулю. Что ты хочешь ей пожелать? Удачи и очень милой. Удачи. Я тебя люблю. Нинейка. Ішінде, тұрмышында зор оңышлар, матур етіп шындығы концертлар бізіне гіл шақырып тұрсын. Яңа йырлар, яңа уңышлар, тынычлык, бәхет. Құдай бізіні бір-біріміз үшін бірден-бір жан етіп яратқан. Гүлфия апа, менә сез җырлар иҗат итәбез дип сөйләп киттегез алдагы безнең сораулар вакытында, әйме? Ә менә шушы җырлар тусын өчен Гүлфия апага нинди халәттә булырга кирәк икән? Бер нинди халәттә дә түгел. Җыр ул син телисеңме, теләмисеңме килә. Төнендә кухняда ашарга пешергән вакытта да, шуннан соң күңел тулып китеп елап утырганда да, шатлыклы вакытларда да җырның сүзләре менә бер 15 минутта да Аллага шөкер җыр язып аламын. Теге кайберләр әйтә 5 сәгать. Андыйны белмим инде мин. 5 сәгатьтә ул теге мин сурып чыгарып, уйлап чыгарып, ул җыр бала кебек камил булып көйе сүзләре белән бергә турырга тиеш. Шунда гына ул җыр чын җыр була. Аңлашылды. Сез бик күп кырлы талант иясе. Сез хәтта-ки дөрес матур яңгырасын, урынлы булсын, сәеррәк кеше. Сез дөрес туклануда, дин юлында һәм әзрәк кенә күрә белү сәләте дә бар дип ишеттем әле мин сездә. Бу дөресме? Әйтегез әле барлык серләрен ачык әле бүгенге тапшыруда. Мин 90-нчы елларда укыган идем. Николаев, Украинадагы Николаев мәктәбе, парапсихологлар мәктәбе. Чөнки мин инде кеше югалган кешеләрне табып бирәм. Шуннан соң тиз генә авырту урыннарын, авырткан җирләрен баса торган идем элек. Бу миңа кирәк түгел иде. Шуннан соң мин иптәшемә әйттем дә, шуннан соң иптәшем игълан укып, менә шушындай укыды курслары бар, әйдә барык дигәннәр, анда бик зур тикшерү үттек без, врачларны гына укыталар. Мин инде врач булмасам да исләр китеп алдылар. Неужели менә шушындай нәйләр белән, халәт белән кешеләр бар икән дип. Шуннан соң мине тиз генә эшкә йөкмәделәр инде, югалган кешеләрне табырга. Шуннан соң аның бу серләре күп, мин барсын да әйтеп бетә алмыйм. Мин инде әйтергә телим, менә шартлаулар булганда шуның менә кешеләрне табырга миңа чит республикалардан айрым бер хезмәттән шылтыратып шулай хезмәттәшлек итәдерик. Әмма миңа ул кирәкми. Мин зур рәхмәт әйтеп туктаттым бу эшне, чөнки мин дин юлында мин кешеләргә ярдәм итәргә әзермен, әмма киләчәкне генә әйтергә түгел, аны бары тик Алла Тәгалә генә белә. Менә сезгә киләчәк нәрсә була алда дигәнне әйтә башласалар, бу дөрес түгел. Шуннан соң әйтергә телим инде, минем залда менә олы кешеләр, пенсия яшендәге кешеләр күп, алар рәт тутырып киләләр. Шуннан соң миңа язалар, шалтыраталар. Гөлфия, менә башларыбыз авырмый, синең концерттан соң 1-2 атна буыннар сызламый тора. Шуннан соң концерт бит гел куймыйсың. Шуннан соң дискларыңны, дискадагы фотоларны алып, тизләргә, башларга куеп утырабыз. Шуннан бетеп китә дип сөйлиләр. Менә киләчәккә нинди хыяллар белән яшисез, чөнки менә әле сезнең кунакларыгыз әйтеп китте. Һәр вакыт сез хәрәкәттән нәрсәдер уйлап чыгарасыз, нәрсәдер булдырасыз. Киләчәккә нинди планнарыгыз бар икән? Киләчәккә планнарым менә Башкортстан алга илем, ныклы булһын һинең адымдар дигән шигырь менән йыр яздым. Аранжировкала Аллаһ бирһә, менә 11 октябрьдә 2 урынга сакыру алдым. Шу яңа йырымды минең газиз яраткан республикама Аллаһ бирһә башлаячакмын. Жырлайбыз. Күндүз кызына бүләк иттем җырымны, әмма бүген үзем башкарам. Яшьлегем. Ватлар шавыр йөри булгыннарда, җилләр тарый фәкяларын, искән җилләр
şu yaşlı gelir. Hörmәтле тамашачылар, Гөлфия Шавалиеваның концертында бик күп көчле шәхесләр җыелган. Сез менә аның берсен күреп торасыз үзегез экраннарда. Ул инде безнең яраткан композиторыбыз, легендар безнең композиторыбыз дисәк тә һич ялгыш булмас, артыру булмас. Наилә Шаймарданов, хәерле кичләр сезгә. Хәерле кич, Роза, хәерле кич, дуслар. Сезне күрүгә чынлап та без бик шатбыз. Гомумән сезне Гөлфия Шавалиева белән нинди дуслык мөнәсәбәтләреме, иҗади мөнәсәбәтләреме, нәрсә бәйли, шуны ачыклап китсәгез, безнең тамашачыларга. Мин дөресен генә әйткәндә Гөлфия Махмутовны күптән беләм. Ничә ел дисәк, 25 ел дисәк, дөрес булыр, чөнки ул танышканда инде әйтәсем килә, ул Шарк радиосында эшлидер иде. Менә шуннан бирле беләм, шуннан ничектер дип әйтәсем килә инде. Ничектер күрешмәдек, чөнки чыннан да мин үзегез беләсез иҗат иткән идем. Шуннан соң бер байтак кына вакытлар үткәч, Гөлфия Махмутовны чыннан да җырлар җырлата башлады. Моңарга килгәндә шунысын әйтәсем килә, чыннан да бик уникаль кеше ул, уникаль кеше, җитез кеше, булдыклы кеше дисәк әйтсәм дә дөрес булыр, чыннан да, чөнки ул һәр вакыт ниндидер фикерләр белән яшый, һәр вакыт нәрсәдер оештыра ул. Үзегез күргәнсездер, менә бүген Алтын Урал премиясе бит. Дөресен генә әйткәндә, берничә ел элек минем бу премиялар бар инде, ул мине шулай итеп зурлап хөрмәтләп чакырды. Чыннан да мин булган идем. Быелны инде чакыргач, Наилә Әхмәтович менә яшьләргә бик күңелле булыр, әгәр дә сезнең кулыгыздан шушындай премияны алсалар дип чакырды, һәм бер-ике җыр җырларсыз дип әйтте. Шуңа күрә мин аны чыннан әйткәндә хөрмәт итеп килдем. Сез хәтерлисездер әле, аның бит Шал Урал дигән газеты да бар иде. Шуңа күрә безнең дуслыгыбыз бар, мин аны хөрмәт итәм кеше буларак. Ул үзе гади дә һәр вакыт менә тынгысыз нәрсәдер оештыра. Шуңа күрә менә бүген шушындай матур гына, күңелле генә кичәдә катнашабыз дип әйтәсем килә. Эх, барабыз кызлар белән, арттан килә микән, бүген озактыр микән дип кенә уйлап барабыз да, билдән килеп тотып ала да. Эй, рәхәтләнеп бөтен дөньяны онытабыз да. Китәбез ояла свиданиягә. Арка тирләгән, мунчадан чыкканбыз, аякта капроны юк. Салкын 30 градус. Әмма без түзеп, күзгә күз карашып, көмеш ай нурларына исереп, мәхәббәт тулкыннарында рәхәтләнеп йөзәбез. Canım sigan yanar bilen, alışıp da barışıp, Utsin şeşkeden ömürler, yaratıp Mizgillerden kadrim bilip yaşarga bizge, Ömrümüz ütsin mehabbette siyirde, Mizgillerden kadrim bilip yaşarga bizge, Ömrümüz ütsin mehabbette siyirde. Чынапта дуслар, район кыздырды. Ой, Уфа халкын. Мунчага кирген кисман булды бу. Мунчага кирген сыман булды. Бу бит әле дус. Уфа халкы вообще супер. Мин монда еш булмыйм. Шуңа күрә бүгенге энергетика мондагы залгыдагы, әмма миңа күңелемә якын итеп ятты, шундый хәтлек яраттым Уфа халкын. Вообще сез супер. Ой, рәхмәт. Син дә район супер, чөнки син җырлап кына калмадың, анда ни дөрес сальтолар эшләдең, шпагатларга да утырдың. Дуслар, без сезгә бераз гына бу мизгелләрне күрсәтеп китербез. Гомумән, сезне Гөлфия Шавалиева белән нинди мөнәсәбәтләр бәйле? Әйдә, шушы дуслык турында сөйләп китәле безгә. Гөлфия апа белән инде дус буларак күп еллар инде без дус, тату яшибез. Инде мен Казанда, ул Уфада без шалтыратышып торабыз. Инде бу концертларга да ул мине хөрмәт йөзеннән шакырды. Мин инде эшләрем булса да отказ бере алмадым, чөнки андай шәхесләргә мин отказ бере алмыйм. Күңелем гел яхшылыклар эшләргә тырышам, шундый кешеләргә. Гөлфия Шавалиева!
Хөрмәтле тамашачылар, сезнең каршыгызда бүгенге тамашаны алып барган, алып кайткан бик тә шаян телле, бик тә нурлы алып баручыларыбыз ул инде Лениза һәм Символ Гайнетдин. Агыйдылыски. Менә үзләренең исемнәре, үзләренең тагын кушымта дисәң дә инде без тәхәллүсләренә хәтлек инде башкача, үзенчәлекле. Ничек хәлләр гомумән, нинди энергетика тойдыгыз бүгенге алып барудан? Озагында нык рәхәт була башлады. Башында теге әз генә теге кыенрак булды инде, шуны әйтергә кирәк, әйме Роза. Но артында инде озагында уже теге рәхәт тагы булсын, концерт бетмәсен дип теләп тордым сәхнә артында. Шулай була инде башта ничектер тормозит торанасың, аппарат ала теге әйләнә бетер шуннан әйләнә башлый, аннан эх, әз булды дип калалар. Башта эх, бетсен тизрәк дип торасың да инде. Бүген андый хәл булмады. Безнең бик матур, бик әйбәт кенә концерт, җылы концерт булды. Гөлфия ханым бит гомумән үзе бик шундый ягымлы, энергетикасы шәп инде, ул шундый гади, шундый кешелекле, шундый кунакчыл, шундый Гөлфияны без яратабыз инде. Хәзер инде гаилә дуслары булып киттек. Көн аралаш анда кунакка барабыз, әйбәт, аларның шәп мунчалары, бик тәмле итеп кашылар пешерә инде ул. Кашысын ни дип кашы пешерә? Артек дип аталар. Артек буны дружба дусы кашысында бик яхшы пешерә дип ишеткәнем, буткасын. Артек дигән бутканы әйбәт пешерә. Ит ашамый бит ул, гел бутканы ашап ятра ул. Әйе. Аңа иҗади уңышлар телибез һәм менә бергә безнең шушы иҗатташ дуслыгыбыз дәвам итсен һәм ул безгә һәм тамашачыларга матур җырлар бүләк итсен, Алла бирсә. Дуслар, күреп торасыз, Гөлфия ханым инде хәзер җыштырына да башлады. Концерт чөнки тәмам. Нинди хисләр кичердегез? Сез канәгатьмесез? Үзегезнең алдыгызга куйган максатка ирештегезме бүген концертта? Аллага шөкер. Ирештем. Аллага шөкер, халык күп булды. Шуннан соң икенчедән минем бит инде менә состав артистлар искиткечләр. Шуннан соң бу артистларның сәхнәдә генә түгел, аларның сәхнә артында да бер-берсенә мөнәсәбәтләре гел позитив мине дә шушы шатландыра. Әлбәттә, әле минем концерт бетте. Ничек кенә әйтергә, халыкның алкышлары менә йөрәк тибеше кебек әле минем башымда да, күңелемдә дә яңгырый. Һәм мин шушы алкышларны бик озакларга, озак көннәргә, айларга саклыйм. Хөрмәтле дуслар, менә мин инде концертларыма чын моңны, җырны аңлаган, яраткан, җырның аның бәясен белгән кешеләрне генә концертларыма чакырам. Чөнки җырны аңлаган кешеләр ул күп, әмма беләсезме, аның иң нечкә кылларны чиртә, күңелнең иң нечкә кылларына җитә торган җырлар, алар кызганычка каршы әзәйделәр, әмма шушы әз җырларны да күреп күтәрә алган тамашачылар да бар. Дуслар, шулай итеп, автор башкаручы, үзенчәлекле шәхес, бик мулаем, күркәм ханым Гөлфия Шавалиеваның иҗат кичәсе шуның белән тамам. Берсеннән-берсе матур, тере тавышка гына башкарган җырлар, талантлы җырчылар, булар барысы да безнең тамашачыларның күңелләренә һәм сезнең әлбәттә Туган тел телеканалының сертип кенә тапшыруын тамашачыларына хуш килгәндер дигән ышанычта калам. Бердәләр инде ябыла, халык тарала. Димәк, бүген дә сертип кенә тапшыруы бүгенгә үзенең эшен тәмамлады. Киләсе матур татлы очрашуларыма тиклем дусларым, сау-сәламәт булыгыз, исән-имин булыгыз. Пока-пока.